Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән башланган безнең ишек алды программасы республикабызның шәһәр районнарында уңышлы гына тормышка ашырыла. Актанышта күп фатирлы йортларда яшәүчеләр үз ишек алларын яңартуда, проектлаштыруда фикер тәкъдимнәрен төзүчеләргә даими җиткереп тордылар. Актаныш районыннан безнең репортаж. Ишек алларын халык өчен уңайлайту максатыннан район башлыгы Энгел Фәттахов күп катлы йортларда яшәүчеләр белән даими очрашулар уздырган. Актаныштагы беренче кварталны төзекләндерү тәмамлану алдында. Актаныш юллары төзелеше оешмасы ишек алдындагы юлларга җәяүләр сукмагына асфальт җәйгән, эш сыйфатлы башкарылган. Әлеге кварталда агачлар ярты гасырлык утыртылган булган. Архитекторлар агач клотларының барысында саклап калып проект төзегән. Балалар мәйданчыклары, ял итү өчен эскәмияләр, мендәр кагу урыннары булган яңа ишек алдын ачу тантанасы республика көнендә узар дип көтелә. Эш безнең 24 апрельдә башланды. Башта разборкалардан борт каменнарның хәзерге вакытта 2000-нән артык борт каменнар куелды, 2000-нән артык 3000-гә якын поребриклар, башавый тротуарный борт каменнар куелды. Һәм инде универсаматлары проспект Мира белән Ленин переулоклары арасында эшләр башкарыла. Актанышта халык телендә иске Идел дип йөртелгән бик матур күл буйлары бар. Вакытында бу урыннар Агидел елгасы тамагының бер өлеше булган. Күл ярларын заманча итеп төзекләндерергә ниятләгәннәр. Монда да халык фикерен исәпкә алып тыңлаулар узган. Архитектура десанты җәмгыяте вәкилләре иске Иделне төзекләндерү буенча план схеманы халыкка тәкъдим иткән. Иске Идел буенда су кыйну зонасы, пляж, зур спорт мәйданчыгы, сәхнә, балаларга күңел ачу урыннары булыр дип көтелә. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.